Мөслимдә юллар торышына зур игътибар берилә. Асфальт юллар төшәү, тротуарлар салугына түгел, булганнарын карап саклап тоту буенча да күләмле эшләр башкарыла. Узатнада кооперативле Вахитов урамнары киселешендә яңа юл билгесе куелды. Кооперативле Вахитов урамнары киселешендә куелган яңа юл билгесе нигезендә автотранспорт белән бер якка гына хәрәкәт итү рөхсәт ителә. Кагыйдә бозучыларга 5000 сум күләмендә штраф каралган. Шоферлар игътибарлы булсыннар иде. Кышкы вакытта да, көзгү вакытта да авариялар булды. Юл тар булу сәбәпле, монда инде знак куелырга тиеш булды. Моңчыда торган юл, асфальт җәйгәндә аларны алып куелды да, һәм кире куелмады. Моның наказаниесе безнең бүгенге көндә 5000 тәңкә штраф, если тагын повторно эләгә икән, анда лишениегә кадәр булырга может. Июль-август айларында юл билгеләре аеруча күп яңартылды. Инвалид дигән юл тамгасы Мөслим урта мәктәбе һәм гимназия янәшәсенә дә урнаштырылды. Балалар һәм транспорт хәрәкәте көчле булган юллар аеруча игътибар үзәгендә. Сәнгать мәктәбе янында Хафизов кооператив 1, 2, 3 урамнарда ясалма калкулыклар эшләнде. Июль аеннан башлап, бүгенге көнгә кадәр шактый күп кенә знаклар куелды. 43 знак дип истәлсәң дөрес. 43 знак, 11 лежачий полицейский куелды. Күп кенә инвалидларның знаклары куелды. Безнең мәктәп якларына Вахитовка куелды, кооперативныйда яңартылды күп кенә знаклар һәм лежачий полицейскийлар. Август айында Мөслим урамнарында җәяүле разметкалары буялды. Мөслим Әлмәт юл трассасында юл куркынычсызлыгын тәэмин итү максатыннан ясалма калкулыклар булдырылды. Юл эшләре үзара салым хисабына башкарылды. Бүген Мөслимдә тагын зур эш башланды. Уңайлы мөхит программасы буенча тротуарлардан юлга күчкәндә җәяүлеләргә, велосипедчылар, бала арбасын этеп баручы әниләргә уңайлы булсын өчен тротуарларны түбәнәйтеп эшли башладылар. Бу эш Пушкин, Гагарин икенче әйләнеш юлда башкарылачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.